Республика президенты Рустам Минниханов Татарстанда гражданлык җәмгыяте институтларын үстерүгә керткән өлеше өчен Татарстан президенты премиясе лауреатларына мактау билгеләре һәм дипломнар тапшырды. Бүләкләү тантанасы Казан Кремлендә узды. Тантанадан безнең репортаж. Республика президенты Рустам Минниханов бүләкләнүчеләргә актив гражданлык позициясе өчен зур рәхмәтен белдерде. Тантананың махсус Татарстан иҗтимагый палатасы турында республиканың беренче законы кабул ителгән көнгә 13 октябрьгә туры китереп оештырылганын искәртте. Зур тантанада күрергә бик шат, һәммәгезгә дә сезнең актив гражданлык позициягыз өчен зур рәхмәт әйтәсем килә. Республика тормышында сезнең хезмәтегез бик зур. Шуңа күрә киләчәктә дә шулай булыр дип ышанам. Конкурста иҗтимагый берләшмәләрнең актив катнашуы сөендерә. Барлык лауреатлар җәмәгатьчелеккә хезмәт итүнең лаеклы үрнәге. Президент лауреатларның һәр кайсына кыскача бәяләмә биреп, казанышларын атады. Татарстан мөфтиенең социаль мәсьәләләр буенча киңәшчесе, Ярдәм милли ислам хәйрия фонды советы рәисе Илдар Баязитов, күрмәүче яки начар күрүче, шулай ук церебраль паралич диагнозы куелган инвалидларга Россиядә бердән-бер укыту терәкләндерү үзәген ачты. Коронавируска бәйле изоляция чорында тормыш юлы акциясын оештырып, 97 мең мохтаҗ кешегә ярдәм итте. Актив иҗтимагый эше өчен Татарстан президенты премиясе тапшырылды. Безнең эшебезне шулай зур бәяләвегез өчен зур рәхмәтләр ясын безгә бу тагын да яхшырак эшләргә көч бирә. Безнең тормышыбыз, язмышыбыз ул Татарстан. Татарстанда эшләү һәм яшәү безнең өчен бик зур горурлык. Илдар Гыйлметдинов бу бүләкнең 40-тан артык автономияны берләштергән оешманың күмәк эш нәтиҗәсе булуын билгеләп узды. Оешма татар халкы яшәгән урыннарда тел, мәдәният һәм традицияләрне саклау юнәлешендә эшли. Татарстанның рус милли мәдәни берләшмәсе рус теле һәм әдәбияты үсеш өлкәсендә ресурс үзәге булып тора. 2нче елда туган телләрен саклау һәм бердәмлек елында тагын да матуррак, җылырак, катырак итеп эшләр бештенә бик зур рәхмәт. Мөмкинлекләре чикле кешеләргә ярдәм итү буенча Ясмагу оешмасы рәисе Марат Ильясов белән Татарстан ветераннары берлеге оешмасы рәисе Әхәт Юлашевның укучылар, кадетлар белән шөгыльләнүе, егетләрне армиягә әзерләү буенча зур эш башкару билгеләп үтелде. Премиягә шулай ук Әлмәт районы ветераннары җирле иҗтимагый оешмасы, Чудо детей дәвалау педагогикасы үзәге өстәмә белем бирү оешмасы, Незами балаларга һәм инвалидларга ярдәм фонды лаек булды. Фанис Мөхәммәтов, Сергей Павлухин, Татарстан яңалыклары.